بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, Allah subhanahu wa ta'ala'ны maqtaybiz, danlaybiz barcha bergan ni'matlari үшін. Һәм ең беренче күркәм сәлам белән, мусламаннар сәламы белән үзегезне сәламлыйсы килә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Барчагызга да Аллаһ Тәгаләнең сәламы, бәрәкәте, рәхмәте ирешсә иде. Һәм инде шулай ук рәхмәт әйтеп китәсем килә мөхтәсибәткә, шушындай хәерле мәҗлесләр оештырган өчен, мәхәлләгә, хәзрәтебезгә, мәчеткә йөрүче мәхәллә картларына инде шушындай күркәм мәҗлесләр оештырган өчен, Аллаһ Тәгалә шушы тырышлыгыгыз өчен, шушы ниятегез өчен әҗр савапларын бирсен, кыямәт көнендә шушы савапларны күреп инде шатланышырга насыйп әйләсен иде. Һәм инде менә вәгазебезне дә инде сорадылар, шушы татар халкында да, халкыбызда мәчетнең тоткан урыны, мәчетнең әһәмияте, һәм шулай ук намазның менә ни өчен мусульман кешесе укырга тиеш, шулар турында әзрәк кенә яктыртып бәян кылып китә алмассыңмы дип сораганнар иде. Һәм чынлап та менә тарих битләренә күз салсак, татар халкында мәчет бик зур урынга ия. Менә кем тарих белән кызыксына, укысагыз, менә бабаларыбыз хәтта берәр яңа бер авыл төземәкче булып, яңа бер җиргә күченеп китсәләр, менә тарихта бар, хәтта 3 гаилә бер җиргә барып, яңа бер авыл төземәкче булганнар, алар иң башта барып шушы җирлектә мәчет төзегәннәр. Аны уйлап карагыз, башта үзләренә үй төзегәнче шушы җирлеккә барып башта мәчет төзегәннәр, аннан соң гына үзләренә йорт төзергә кирешкәннәр. Хәтта менә бик гаҗәеп, безнең бит инде тарихыбыз бик гыйбрәтле диек инде, бик ачы язмышлы. Хәтта менә сөргенлеккә сөргәндә дә Сибир якларында безнең бабаларыбыз хәтта шунда да мәчет төзегәннәр. Уйлап кына карагыз, татар халкында мәчет нинди зур урын биләп тора. Хәтта шундый сөргенлектә вакытта да Сибирдә дә бабаларыбыз нишләгәннәр? Мәчет төзегәннәр. Һәм инде бабаларыбыз мәчет төзеп кенә калмаганнар матурлыгы өчен, ямүстәр өчен шушы авылга, шушы тора торган җирләренә һәр даим ул мәчеткә йөргәннәр, намаз укыганнар, гыйлем алганнар һәм балаларны да иң беренче хәреф танытырга, иң беренче дугаларны өйрәтергә кая җибәргәннәр? Мәчеткә. Ягъни безнең менә халкыбызда шушындый мәчет бик зур урын биләп тора. Һәм бүген көндә дә тормышыбызга күз алсак, шулай бит менә тормышыбызның иң шатлыклы вакытында да без мәчеткә киләбез, һәм иң кайгылы, иң шундый каты бәла-каза килгәндә дә без кая киләбез? Мәчеткә киләбез. Иң шатлыклы ул никах, бала туу булсынмы, мәчеткә киләбез, шулай бит. Хәзрәт, исем куша алмассыз микән, никах укый алмассыз микән дип, никахны да мәчеттә укыйбыз бит инде. Һәм шулай ук инде якыннарыбыз бу дөньядан Аллаһ хузурына күчә икән, без кая киләбез? Мәчеткә киләбез. Шулай бит. Аны кафенләргә, аны җирләргә, җиназасын укырга, ягъни безнең милләтебезнең, халкыбызның тормышында мәчет бик зур роль уйный. Бөтенебездә шушы мәчет бусагасын алды. Әмма кызганыч, шушы динсезлек чоры белән инде 70 еллыкта безгә бит инде әдәбият ашада, инде гәзит ашада, телевизор ашада, кинолар ашада, спектакльләр ашада дингә карата әзрәк кенә мәхәббәтне суындырдылар. Шулай бит, шуның аркасында менә әле дә аның тәэсире бар. Әлхәмдүлилләh, инде менә хәзер бәрбер халык уяна, бәрбер әз булса да дингә тартыла башлады. Әмма бәрбер әле халыкта ничектер мәчеткә карата, дингә карата ниндидер салкын караш. Менә шушы тарих битләренә карап, ничек бабаларыбыз безнең мәчетне хөрмәт иткән, ничек анда йөргәннәр, һәм менә кайбер хәдис аятларны алып безгә искә төшереп китерә кирәк. Менә безгә без татарлар, без мусульманнар, менә үзен мусульман дигән кеше тормышын шушы шатлыклы кайгылы вакытында гына мәчет белән бәйләмичә, һәр даим, һәр көнне күңелен мәчет белән бәйләп яшәргә кирәклеге турында без менә әзрәк аңлатып искә төшереп китербез. Чөнки менә хәдисләргә карасак,
Иң беренче хадисне алырбыз, Муслим җыентында килә торган хадискә килә: "Ахабба билади иля Аллаһ масаҗидуха ва абгада билад иля Аллаһ асвaqуха." Аллаһ каршында да иң хәерле җирләр ди, иң хәерле җир, иң хәерле район, авыл, шәһәр ди, мәчетле булган җирләр ди. Аллаһның иң яраткан, иң сөекле җире ди, мәчетле булган җир ди. Иң яратмаганы ди, иң сөексезе ди, базарлар, кибетләр күп булган җирләр ди. Ни өчен шундый чагыштыру? Иң яратканы мәчет ди. Чөнки мәчеттә Аллаһны зикр итәләр. Мәчеттә өйрәнелә нәрсә яхшы, нәрсә начар. Мәчеттә өйрәтелә изге гамәлләр кылырга. Мәчет тыя кеше хакын бозудан, алдалаудан, явызлыктан, ягъни бөтен дөньяда кешегә файда китерә торган нәрсәгә өнди һәм начарлыктан тыя. Шуңа да Аллаһның кануннарын өйрәнгәнгә күрә Аллаһы Тәгаләнең иң хәерле җирләре шушы мәчет, Аллаһны зикр итә торган урыннар. Ни өчен базар, кибетләр күп булган җирдә? Чөнки гадәттә базарда алдау күп, шулай бит? Алдау, ялган. Бу дөрес аңларга кирәк. Бу мәчет, базар, кибетнең төзергә ярамаганлыгын да, йөрергә ярамаганлыгын дип аңларга кирәкме? Юк, бу чагыштыру гына. Бөтенесе мәчет төзүдә, кибет төзүдә, кибеткә йөрүдә, базарда сатуда бөтенесе хәләл, харам түгел. Әмма базарда күп вакытта алдаш күп, шулай бит? Кешеләрне үлчәгәндә алдылар, я сыйфатсыз товар сатып җибәрәләр. Шундый алдау күп булган. Мәчеттә эшләнелә бар ди хәерле эшләр. Шуңа да Аллаһы Тәгалә инде менә мәчетләрне ярата. Һәм мәчеткә йөреп әле кеше бер-берсе белән тагын да якынлаша, туганлаша. Шулай бит? Менә син туганыңны теге 2 атнага бер, атнага бер, айга бер күрергә мөмкинсең, шулай бит? Менә мәчеткә йөргән кардәшеңне гел бергә, ягъни көн сайын көненә 5, 4, 3, 2, ким дигәндә бер тапкыр күрәсең. Шулай араны якынайта. Һәм мәчеттә намазны бергә уку, өйгә укыганда караганда күпкә җиңелрәк. Өйдә укырга, ялкауланырга мөмкинсең. Менә күмәкләшеп бергә нәрсә генә эшләсәң дә, ул күпкә җиңелрәк. Чөнки шайтанга да җиңел бер кешене адаштырырга, менә бер 7-8 мәхәллә халкын адаштыруга караганда да. Һәм шуңа да менә мәчеткә йөрүнең әле тагын бер үзенчәлеге, фазиләте бар. Анда мәчеткә менә әлхәмдүлилләh менә кемнәр җыяу килде, булар инде савапны иң күбе җыйды. Булар инде Аллаһ каршында менә бу әҗр савапны инде күбрәк үз капчыкларына тутырды. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтә, шулай Муслим җыентында килә торган сахих хадистә: "Ма мин раҗулун ятаваддады фаюхсину уду'ады, thumma ya'ti masjidan ila al-masajid fayakhtu khutuwatan illa rufi'a biha darajati." Кемдә кемде җиренә җиткереп өендә ди тәһарәт алып, мәчеткә юнәлде икән ди, аның ди һәрбер адымына ди Аллаһ субханаһу ва тааля ди бер әҗр савап языр ди. Һәм бер гөнаһын гафу итер ди. Карагыз, бер адым өчен ди. Һәм нәрсә ди? Шушыны ди атлаган сайын Аллаһы Тәгалә каршына аның дәрәҗәсе үсәр ди. Һәм нәрсә ди? أو حط عنه بها خطية أو كتب له بها حسنة دي. Монсыны инде әйткәнем, һәр бер адымы өчен гөнаһын ярлыкланыр һәм бер дәрәҗә Аллаһ каршында үсер диде. Һәм әле икенче риваятта килә: "Ва инна фадла салати ar-rajul fi jama'ati ala salati wahdahu bi 25 daraja." Fi ривая ухра ва 27 daraja ди. Икенче риваятта килә шулай сахих хадистә ди. Берәр бу инде күбрәк иратларга кагыла. Ират кешегә ди, өендә укыганга караганда ди, мәчеткә килеп җәмәгать белән укый икән дип берәр намазын ди. Шушы намазы ди 25 мәртәбәгә ди өстенрәк ди. Икенче риваятта килә 27 мәртәбәгә ди саваплырак ди. Уйлап кына карагыз, өйдә укыйбыз икән, берәр кеше анда 1 сум биреп тора. Берәр бай кеше. Намаз укысам, мисыңа без кызыктырабыз бит балаларыбызны, шулай бит. Намазын укысан,
Бер бүләк алып бирәм, 10 сум акча бирәм дип анда 1 сум кызыктырабыз бит төрле чаралар теге балаларыбызны диндә тәрбияләр өчен. Менә монда бер кеше әйтә икән, "Нәйдә укыйсың икән? 1 сумга бир." Мәчеткә килеп укыса, мин сиңа 27 сум бирәм, яки 25 сум бирәм. Яки инде күбәйтебрәк әйтгәндә 250 сум, 270 сум дип без һәрберебез мәчеткә килеп укырбыз. Шулай бит? Чөнки без акчаны яратабыз. Әмма акча бу вакытлыча дөньяның валютасы. Әле бит бар икенче валюта безнең. Ахират дөньясына кирәк булган. Шулай бит? Менә шушы савап. Менә шушы савапны инде без кошелекка салып барабыз. Без аны күрмибез бу дөньяда. Әмма хәбәр ителгән ничек шушы әҗерләрне эшләп була. Менә шушы хәдисләрдә, аятләрдә, әмма без аны инде үлгәннән соң күреп шатланачакбыз. Ярый әле йөрдем, ярый шушы изгелекне кылдым дип. Әмма кайбер кеше әйтер, "Ну хәзрәт күрмәгәнне ничек эшләп булсын? Аннан бит кайткан кеше юк." Әмма менә бу шулай ук дини мәгърифәтебез әз булу сәбәпле, менә шундый үзебезгә гызыр табабыз, намаз укыбаска, мәчеткә йөрмәскә. 1400 ел элек, 14 гасыр элек диек инде. Менә Мөхәммәд исемле кешегә, ул безнең сөекле пәйгамбәр саллаллаһу инде 7 кат күккә Исра Миғраж кичәсен барыгыз да беләсез бит инде. 7 кат күккә күтәреп күрсәттеләр. Менә шушы җәһәннәм була, шушы җәннәт була, менә шушындый газаплар каралган дип. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу киредән, яңадан, янәдән җиргә төшеп халкына ирештерде. Менә миңа күрсәттеләр ди, хакыйкый үз күзем белән күрдем ди. Бит пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу гади кеше иде. Ул ашады, ичте, йоклады. Балалары булды, гаиләләре булды. Эшләде, кәсеп итте, гади кеше иде. Һәм менә шундый аклану булмасын өчен, аннан кайтмаганнан күрмәде, менә бу савап, гунах, җәһәннәм, җәннәт аны күрүче булмады дип аклану булмасын өчен 14 гасыр элек Аллаһы Тәгалә аны шушы 7 кат күккә күтәреп күрсәтте җәннәтне дә, җәһәннәмне дә. Әҗр савап эшләп, Аллаһ ризалыгы өчен гамәлләр кылып, Аллаһның рәхмәтенә ирешәбез икән, менә шушы җәннәткә керәсең диде. Әгәр дә инде гынахлы гамәлләр кылып яшәсәң, һәм шундый хәлдә үлеп китсәң, урының җәһәннәмдә булачак дип Пәйгамбәр саллаллаһу шушы азапларны күрсәттеләр. Һәм ул шушы җир шарына, җиргә төшеп сөйләде. Иң беренче Абу Бакр радиллаһу анһу һәм калган сахабаларга. Һәм ул вакытта да әйттеләр, ничек инде шушындый әкияткә ышанасыз дип. Ул вакытта да ышанмаучылар булды. Әмма хакыйкый күңелләренә иман кергән кеше ышанды. Чөнки бәрабер ул безнең фитрабыз. Чөнки менә Куръанда да бик күп аятлар килә бит. Шушы ышанмаучы мөшрикләрдән дә сорасаң да, кем шушы күкләрне, җирләрне бар итте? Кем сезне ризыкландыра? Алар да һичшиксез Аллаһ дип әйтерләр дә. Чөнки безнең фитрабыз шундый, без бәрабер ышанабыз. Шушы бар нәрсә дә тиктомалдан барлыкка килмәгәнне. Аның ясаучысы бар. Менә әйтсәк, шушы өстәлнең дә тиктомалдан үзе бар килде дип, беребез дә ышанмый. Чөнки беләбез, бу өстәлне завод ясаган, яки бер балта остасы эшләп куйган, шулай бит инде. Әмма мәчеттә тиктомалдан үзенә үзе барлыкка килдерсә, беребез дә ышанмый. Шулай бит. Абу Ханифага килгәннәр бит, рахимахулла. Ни дип? Нишап теге атеистлар дигән, Аллаһны юк дип инкар итүчеләр нигә диспутка инде, спорлашырга чакырганнар бит. Һәм инде бу соңга калып килә дә, нишап син имам бит, ниша соңга калдың дип. Әмма инде су буеннан барасы идем ди. Шушы теге паром шикерлеме инде, лодкама нәрсә көтеп торганда инде ди. Мин көтеп тордым ди, шушы кимәнең үзеннән үзе ясалып биткәнен ди. Менә мин карап тордым ди, агачлар үзләре килеп төште ди, үзләре дә теге киселде ди, үзләре җыелды ди, шундый карап пайда булды да, мин утырып шуның белән килдем ди. Син акылсызмы әллә ди?
Без сине ди имам дип, шунда гыйлем әһле дип, шушында сөйләшергә чакырдык. Син безгә ди әкият сөйләп торасың ди, булмаган нәрсәләрне ди. Ник мин дә әле гади бер карап турында гына, гади бер көймә турында гына сөйләдем ди. Ә сез ди бөтен шушы галәмнәрне бар итүче ди. Шундый төгәл, көн сайын кояш чыга, көн сайын үз вакытында бата. Шулай бит җәй белән кыш алышына, бөтен шундый үтә төгәллек галактикалар ди, җир шарларын үзеннән үзе генә барлыкка килгән дип, нисез спорлашмакчы буласыз ди. Мин дә әле гади генә бер карапны сөйләдем ди, шуны үзеннән үзе пәйда булган дип. Сез инде мине акылсызга, наданга чыгардыгыз ди. Сез үзегез спорлашасыз ди, шушы галәм тиктималдан үзе генә барлыкка килгән ди. Шуннан соң кайсыбыз безнең акылсыз дип, шушы атеистларны дигәндә ул авызларын ябып куя. Һәм менә шуңа да без теге үзебезнең тәкәбберлек аркасында, үзебезнең ялкаулык аркасында инкар итсәк тә, беләбез, җир шарында бер нәрсә дә тиктималдан гына барлыкка килә алмый. Чөнки һәрбер нәрсәнең ясаучысы бар. Гади генә нәрсәләрне дә менә үзеннән барлыкка китерә алмаган кебек, менә карагыз, уйлап кына карагыз, ничек күпме төрле чәчәк кенә бар, күпме төрле үсемлек кенә бар, күпме төрле кош-кортлар бар. Ничек алар тиктималдан барлыкка килә алсын? Һәм менә шушы ясаучы да Алла Субхану ва Тааля. Һәм беләбез, һәрбер ясалган нәрсәнең бар үз кануннары, үз тәртипләре. Шулай бит, машина алып чыкты икән автосалоннан, аның машина белән бергә китапчыгын бирәләр. Шулай бит инде. Микроволновка барып алды икән ДНСтан. Аның бирәләр шулай китапчы инструкция ничек кабызырга, шулай бит инде. Машинаны кындан да инде бензин салырга, ничек кайсы нәрсәсен баскач нәрсә эшли, бөтенесен күрсәтелгән. Һәм шулай Аллаһ та җир шарын бар итте дә безгә үзенең кануннарын җибәрде. Шушы җир шарында дөрес итеп яшәргә кирәкле ул да булса Коръән-и Кәрим. Шушы китапны, шушы кануннарны кулланып яшибез икән, димәк инде без озын, бәхетле тормышта яшәячәкбез. Ничек безгә менә шушы машина булсын манда, башка төрле кирәк җиһазлары, әгәр дә без инструкция буенча завод таләп иткәнчә кулланабыз икән, озак еллар буе безгә хезмәт итәчәк. Һәм шулай без дә Аллаһ Тааляның шушы кануннары белән, Коръәннәре белән гамәл кылып яшибез икән, без дә бу дөньяда бәхетле, яхшы тормышта яшәячәкбез. Һәм менә шуңа да шушы бөтен нәрсәләрне белер өчен безгә кирәк инде шушы мәчетләргә йөреп, шушы гыйлемнәр алырга. Аллаһ Тааля нәрсә таләп итте бездән, нәрсәгә әмер итте, нәрсәдән тыйды, ничек шушы әҗр-савапны эшләргә, ничек шушы Аллаһ Тааляның җәһәннәмнән сакланырга. Һәм менә бер хәдисендә дә әйтте, ул хәдисендә әйтербез, кемдә кем ди, менә шушы мәчеткә җыелып, Аллаһның сүзләрен өйрәнә икән, Аллаһның аятларын укый, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләрен сөйли икән, кемнәрдер тыңлый икән, шушы кешеләрнең күңеленә ди рәхәтлек иңәчәк ди. Һәм менә ул озын хәдис, без аны Муслим җыентыгында килә, без аны тулысынча алырбыз, чөнки бу хәдистә башка тормышның икенче якларына бик күп файдалары ята. Мен нафаса анил муъминин курбатан мин курабид дуньяди нафаса Аллаһ анху курабы мин кураби яумил қиямади. Берәр мөэминнең ди, берәр мусульманның ди, бу дөньяда ди, берәр борчуыннан ди арындырасың икән ди, ярдәм итәсең икән ди. Менә һәрберебезнең ниндидер проблемалар бар, ниндидер борчуларыбыз бар, шулай бит. Һәм берәр кеше ди шушы проблеманы, шушы борчуны шишергә, шушы кардәшеңә ярдәм итәсең икән ди. Шулай ук Аллаһ Тааля синең үзеңә ди, бу дөньяның да ди, борчу мәшәкатен шишергә, проблеманы шишергә ярдәм итәчәк ди. Һәм кыямәт көненнән дә ди, куркынычлык дәһшәтеннән ди, сине ди арындырачак ди. Карагыз, динебез ни күркәм дин, өйрәтә ярдәмләшергә. Кешегә ярдәм иткәндә дә ди, кешенең проблемасын шишергә ярдәм кулы сузганда да ди, аның файдасы ди үзеңә ди. Без бит инде нәрсә ярдәм итим аңа дип уйлыйбыз, күбрәк ярдәм аңа китә дип. Әмма берәр кешене борчуыннан арындырабыз икән, аның файдасы үзебезгә кайта икән. Чөнки Аллаһ Тааля, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, кемдә кем ди, берәр кардәшенә ди ярдәм итте икән ди,
борчуыннан арындырды икән ди, күңел төшенкелегеннән. Аллаһы Тәгалә синең үзеңә ди, бу дөньяда һәм ахирәттә дә ди, шушындый борчудан ди арындыру бирәчәк ди. Үзеңә үк ярдәм итәчәк ди. Һәм нәрсә ди? وَمَنْ يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ يَسَّرَ اللَّهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ ди. Берәр авыр хәлдә калган кешегә ди, кардәшеңә ди, шулай ук авырлыгыннан чыгып җиңеллек бирсәң ди, мәсәлән, берәр кардәшеңнең ди бик зур әҗәте бар ди. Һәм инде вакыты җитте, әмма түли алмый. Җитеп бетми анда, тегегә авырту сәбәпле күп даруга китә, я операциягә, яки бакчак проблемалар белән. Һәм син шушының әҗәтен түлисең икән, я гомумән түләп кичерәсең, я түлисең, әмма түләүне ашыктырмыйсың. Аллаһы Тәгалә ди, сиңа ди үзеңнең авырлык вакыты килсә ди, үзеңә шулай ук ярдәм итәчәк ди шушы авырлыктан, шушы авырлыкны чишер өчен ди. Карагыз, бүгенге көндә бар бит кайбер дусларыбыз шундый зур теге бәла-каза килде, шулай бит авырлык каршында калды. Без уйлыйбыз инде, әгәр дә ярдәм итсәк, менә аңа ярдәм иттек дип. Чынлап та аңа ярдәм итү инде бу. Әмма хакыйкатьтә әзрәк асылына төшеп караса, аңа ярдәм итү үзебезгә ярдәм иткән килеп чыга. Ни өчен? Чөнки кешегә ярдәм иткән саен Аллаһы Тәгалә сиңа үзеңә ярдәм итә икән. Бу дөньяда да һәм ахирәттә дә. Һәм нәрсә ди? وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَ اللَّهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Кем ди? Берәр кешенең ди, берәр мусульманның, берәр кардәшенең ди, берәр кимчелеген, гынахын яшерә икән ди, Аллаһы Тәгалә бу дөньяда да һәм ахирәттә дә аның бер кимчелеген, бер гынахын яшерәчәк ди. Менә без бит инде кызганычка каршы тел сөяксез булгач тик тормый, шулай бит якка да бурыла, бу якка да күбрәк инде ул гайбәт, кеше рәнҗетү, кеше тикшерү бит инде, шулай бит инде. Гадәттә аның кимчелекләрен сөйләргә яратабыз. Ул шундый, ул мондый, ул тегендей. Әмма шул вакытта, әгәр дә аның кимчелеген яшереп калдык икән, берәр дустыбызның булсынмы, күршебезнең булсынмы, берәр гынахын, Аллаһы Тәгалә шулай китереп чыгарчак, үзебезнең гынахларыбызны, үзебезнең кимчелекләребезне кеше алдында яшерәчәк. Әгәр дә телибез икән инде безнең кимчелек гынахларыбызны кешегә чыгуын, фаш ителүен сөйлә. Телибез икән яшерүне безгә киресенчә булдыралганча кешенең кимчелекләрен яшерә кирәк. Шул вакытта Аллаһы Тәгалә үзебезнең кимчелекне яшерәчәк. Һәм нәрсә ди? Валлаһи фи ауни абди макана абду фи ауни ахиһи ди. Кешенең кардәшенә ярдәм итүне туктатмаганга хәтле ди, Аллаһ шушы кешегә ди ярдәм итүдән туктатмаячак ди. Карагыз, нинди күркәм сүзләр, шулай бит. Бар арабызда шундый кардәшләр, машалла, теге ак көнчелек белән карап торасың аларга. Гел менә ярдәм итәргә генә тора. Ишетә икән моңа ярдәм кирәк, барып аңа ярдәм итә. Ишетә икән анда шушы кеше берәр нәрсә мохтаҗ, барып шушы кирәк әйберен бирә. Һәм карыйсың, үзенә дә берәнендә ярдәм кирәк булса, бер кеше урынына 10 кеше килә аңа ярдәмгә, ярдәм кулы сузып. Менә бу бары шундый дуслар, чынлап та шундый ихлас, шундый теге ярдәмчел, аларга карап сокланаем. Менә кая гына ишетмәсен берәр кардәшкә ярдәм кирәк. Ул иң беренче булып ул ыргылайды, шуңа ярдәм итәргә. Һәм чынлап та аның берәр проблемасы чыкса, тиз шишә иде. Аллаһ та шулай китереп чыгара, ярдәмче кешеләр үзләре киләйер. Син монда шундый проблема бар икән, әйдә ярдәм итегә. Менә безгә дә шушы хадис белән вагазланып, безгә дә шундый ярдәмче булырга кирәк. Чөнки менә сахабаларыбызга карасак, алар һәр даим ярдәм итеп торырга тырыштылар. Теге Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтә бит. Менә ди, Аллаһ юлында көрәшкә чыгасы бар ди. Кем булдырала үз малын ди, Аллаһ юлында сарыф итсен әле дип игълан ясый да, сахабалар инде малларын китерә башлыйлар. Без беләбез, сахабалар гел изгелектә, хәерле гамәлдә ярышалар иде. Бигрәк тә Абу Бакр белән Умар радиллаһу анһума.
Һәм Умар радиллаһу анһу ярты малын алып килә, шушы Аллаһ юлында сарыф итәргә, мусламаннарга ярдәм итәргә. Ярты малын алып килә. Һәм бу юлы мин Абу Бакрны уздым ди. Уйлап кына карагыз, күз алдына китереп булмый, ярты малыбызны, бөтен булган малыбызның яртысын илтеп бирәбез мусламаннарга, мохтаҗларга ярдәм итәргә. Без моны теге мәсәлән, алык 100 мең запас бар, 100 меңнең 50 меңен илтеп бирдек ди, берәр шушы мохтаҗ кешегә. Күз алдына китерә алмыйбыз бит инде. Шулай бит, алып китсәк тә 500 1000 алып килергә мөмкин инде. Теге бик юмартыбыз, теге 5000 бирергә мөмкин. Әмма шушы булган сумманың яртысын илтеп бирү безнең өчен ул бик зур иман таләп итә инде. Шулай бит, бик зур тақвалык. Һәм Умар шулай эшли, ярты малын китерә. Һәм бу юлы Абу Бакрны уздым ди. Чөнки алар беләләр, сахабалар бик яхшы аятны беләләр. Фастабикул хайрат. Изгелек кылуда ярышыгыз ди. Без бүген көндә ярышабыз. Дустыбыздан яхшырак машина алырга, күршедән зурак йорт төзүдә, шулай бит. Әмма алар ярыштылар. Без бу дөньяның валютасын җыйсак, алар ахират валютасын җыюда бик каты тырышлык күрсәттеләр. Һәм Абу Бакр алып килә бөтен булган малын. Бу безнең өчен әкият сыман тоела инде. Шулаймы? Әмма бу тормышта булган чын хәл бу. Сахих хәдистә килә. Һәм Умар инде җавап җибәрә. Валлаһи ди, мин бер кашанда шушы Абу Бакрны радиллаһу анһу уза алмаммын икән ди. Һәм Пәйгамбәр сорый: "Син нәрсә калдырдың син гаиләңә?" ди. Мин Аллаһ һәм аның Расулын калдырдым. Юк, шунда әйтте, кемне калдырды? Аллаһ һәм аның Расулын калдырдым. 3 тапкыр шулай сорый һәм әйтә: "Мин дип бар малымны да ди, шунда Аллаһ юлында сарыф итәргә алып килдем" ди. Чөнки ди, Аллаһ бирүче ди, Аллаһ мине бер кашан да аш калдырмаячакты үз юлында сарыф иткән өчен ди. Һәм Пәйгамбәрбез дә елмаеп җибәрә. Умар инде җылый, чөнки бит узалмады, бөтен малын китерде. Һәм менә бunda да безгә нинди зур вагыз, сахабалар ничек тырыштылар ярдәмчелектә. Һәм безгә дә моның дәрәҗәгә җитә алмасак та, әмма әз булса да безгә дә ярдәмләшергә кирәк. Ишеттек икән, берәр кардәшебез авыр хәлдә калды. Мәсәлән, операциягә акча җыялар ди. Тырышып булдыра алганча аңа илтеп бирергә. Алейкуссалам ва баракату. Күрәбез икән, берәр ялгыз әби, ялгыз бабай тора икән үзе генә. Көтмин аның капка төбен көрәргә. Үзебез барып иң беренче капка төбен көрәп куйыйк. Күршебездә шундый ялгыз әби бабалар тора икән, шатландырыйк аны, әзрәк кенә теге тәмтем пешерсәк тә кертеп бирик. Менә шулай ярдәмләшеп яшәргә кирәк, чөнки ярдәмләшү үзебезгә файдага, Аллаһ Тәгалә шул кешенең үзенә ярдәм итәчәк ди. Һәм инде менә безнең бүгенге темага барып җиттек. Шушы мәчетләр темасы. Ва ман салака тариqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Кем ди, гыйлем алу юлына басты икән ди. Гыйлем алырга омтыла икән, тырыша икән ди, шушы мәчетләргә килә икән ди. Тыңлыйм әле Аллаһ Тәгалә турында, аның дине турында белим әле ди, хәлалны харамнан айырыга өйрәним әле ди. Нәрсә ул изгелек, нәрсә ул гунах, шуларны белеп, эшләп, гунахларыннан тыелыйм әле дип, шушындый гыйлем юлына баса икән ди. Аллаһның динен өйрәнүдә Аллаһ Тәгалә аңа җәннәткә юлны җиңеләйтәчәк ди. Ничек итеп җиңеләйтә? Чөнки гыйлем алып кына, шушы мәчеткә килеп кенә, шушындый вагызлар тыңлап кына, Коръән тәфсирләрен генә тыңлап, Пәйгамбәрнең хәдисләрен генә өйрәнеп, без белә алабыз, ничек итеп җәннәткә кирип була, нәрсә ул халал, нәрсә ул харам. Ничек итеп шушы Аллаһ Тәгалә ризалыгын алырга, ничек итеп аның ачуына дучар булмаска өйрәнә алабыз, бары тик нишләп кенә шушы мәчеткә йөреп, шушындый гыйлем мәҗлесләрендә генә йөреп. Һәм нәрсә ди? Ва мәҗтәмә каумун фи бәйтин мин буютилләh. Безгә дә шушылардан бүген булырга насыйп әйләсен. Амин. Кимдә кем ди, Аллаһ йортына ди, җыелса ди. Без әлхәмдүлилләh бүген шушы Аллаһ йортына җыелдык име? Ятлуна китабаллаһи ва ятадарасунаху бәйнәһум ди. Һәм ди, Аллаһның китабын укысалар ди, бер-берсенә өйрәтсәләр ди. Без монда Аллаһ Тәгаләнең аятларын, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хәдисләрен
сөйлибез бит инде, өйрәнәләр икән ди, сөйлиләр икән ди, тыңлыйлар икән, укыйлар икән ди. Нәрсә ди? Илля назалат алейхимус сакина. Аларга ди күңелләренә тынычлык иңәшәк ди. Нәһә сөйләбезме? Бөтен проблемаларны онытып, рәхәтлекне сизәбез. Шулай бит? Бөтен нәрсә онытылды. Аллаһы Тәгаләнең шушы рәхәтләнеп аятларын, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи хәдисләрен тыңлыйбыз. Ва гашиятхумур рахмади ва хафатхумул малаика ди. Хәмди Аллаһы Тәгалә шушы рәхмәтне биләп алыр, фәрештәләр ди канатлары белән ди, аларны ди каплап чорнап алыр ди. Һәм нәрсә вазакарахумулла фи ман индәһ ди. Һәм Аллаһка каршында ди шушы фәрештәләр ди зикр итеп торырлар ди. Нәрсә дип? И Раббым, синең бәндәләрең бүген шушындый җирдә үзеңнең йортыңа җыелып, синең динеңне, синең сүзләреңне өйрәнделәр, тыңладылар дип мактап торырлар ди. Аллаһ каршында. Карагыз, менә яратабыз бит. Начальство каршында шулай бит инде. Президент булсынмы, глава булсынмы, бер фирма, заводның директоры каршында әгәр дә безне берәрсе мактап торса, ул шундый яхшы эшче вакытында эшкә килә, тырышып эшли, шулай бит инде. Рәхәт бит инде. Премия бирмәсә дә мактау үзе рәхәт. Шулай бит. Әле шул мактауга өстәп әле премия язып куйса, тагын да күңелгә шатлыклы, рәхәт булып китә. Шулай бит. Ә монда галәмнәрнең хуҗасы бар, президентларның бар, главаларның бар, миллиардерларның да иң бае Аллаһы Тәгалә каршында фәрештәләр мактап торыр. Менә бу бик зур дәрәҗә. Шуңа да менә бу мәчетләребезгә йөрергә тырышып, шушы намазларыбызга бигрәк тә тырышып, менә җомгаларга, альхамдулилла, менә безнең халык гаеткә йөри, әмма нишләптер менә әле уянып бетәлми инде, гафиллектә җомга намазына салкын карый. Бу инде абыйларыбызга, әтиләребезгә, бабайларыбызга кагыла. Җомга кайбер галимнәр фикере буенча, хәтта менә безнең Ханафи мазхабында да ан буенча инде ни бара, бәхәс бара инде, кайсысы өстенрәк дип инде, хәтта безнең Ханафи галимнәре дә әйтә, җомга хәтта гаеттән дә өстенрәк ди. Шуңа күрә менә безгә җиткерергә кирәк халыкка, абыйларыбызга, бабаларыбызга, җомга намазында да ничек гаетләргә киләбез бит, мәчетләрне тутырып, җомгага да менә шулай йөрергә кирәк. Менә җомгага йөрү дә иратлар өчен бер фарыз гамәл булып тора, безнең бурыч булып тора. Ничек менә бер хадистә әйткән бит, җомга намазының фарызлыгы турында шулай ук өстенлеген لا يغتسل رجل يوم الجمعة ويتطهر ما استطاع من الطهر ويدهن من دهنه أو يمس من طيب بيته ثم يخرج فلا يفرق بين اثنين ثم يصلي ما كتب له ثم ينصت إذا تكلم إمام إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى دي. Бу хадистә әйтә, кемдә кемде гысөл җомга гысөле алып ди, шушы җомгага намаз укыйм дип бару нияте белән чыгып китә икән ди, һәм хуш исле, тәмле исле майлар, мисклар дигәндә парфюм куллана икән ди, һәм җомга сөйли башлаганчы, ягъни минбарга имам чыгып җомга сөйләгәнче дип килеп утыра икән ди, һәм җомганы диккать белән тиешенчә сөйләшмичә, мишәйтмичә бөтен кешегә тыңлый икән ди, бу кешенең ди шушы ике җомга арасында булган гынахлары кичерер ди. Ярлыкланыр ди, пакланыр ди, чистарыныр ди. Карагыз, безнең бит инде кимчелекләр, гынахлар күп. Менә шушы җомгага йөрү дә нишли икән, нишләтә икән? Паклый, чистарта икән. Ике җомга арасында булган гынахны. Һәм әле икенче риваяттә килә, кемдә кемде 3 җомганы ди бер сәбәпсез калдыра икән ди, аның калбенә мөһер салыныр ди. Бу бит шулай куркыныч. Әгәр дә без гызырсыз бер сәбәпсез җомга калдырабыз икән, о абыйларга кагыла индеме? Мөһер салыныр. Нәрсә дигән сүз? Мөһер салыныр. Ягъни шушы хакыйкатьне кабул итә алмас ди. Ягъни шушы изгелек кылуга теләк тумас ди. Шушындай мөһер салына, менә
сизелә бит кайбер вакытта дини йолаларны үтәргә әзрәк салкынрак карый башласа, ничектер изгелек кылуга тартылмыйбыз, киресенчә гөнаһлы гамәлләр кыласы килә башлый. Әгәр дә инде саваплы гамәлләр эшли башласак, мәчеткә дә тырышабыз, намазга йөрергә, Коръән дә укыйбыз, вагызлар да тыңлыйбыз име, бер изгеле икенчесен тарта башлый. Тагын да күбрәк яхшы хәерле гамәл кыласы килә башлый. Һәм менә шуңа да безгә нишләргә кирәк, тырышырга кирәк, менә бу җомгаларга да салкын карамаска. Һәм графикка кертергә кирәк, менә 5 вакыт намазның да ничәсенәдер йөрергә. 5 вакытка йөрсәк инде әлхәмдүлилләh. Әмма бит инде эш сәбәпле, сәфәр сәбәпле һәм башка гозурлар белән 5 вакытка килеп бетә алмаска мөмкин без. Әмма барыбер тырышырга кирәк. Абыйларга инде бу сүз инде менә шушы савапларны алыр өчен 27 сум дидек бит инде, 27 әҗерне графикка кертергә. 2 намазгамы, 3 намазгамы, кемгә ничек уңайлы. Мәсәлән, кемдер көндезен эштә, ул киләлә иртәнге белән ястүгә. Әлхәмдүлилләh, графикка кертеп килик иртәнгегә ястүгә. Яки инде кемдер пенсиядә, мәсәлән, илә белән анда икенде акшам ястүгә киләләр ди. Менә шулай итеп, үзебезнең графикка кертергә тырышыйк инде нәрсәне шушы мәчетләребезгә йөрүнүдә. Һәм менә аз гына вакыт калды, шулай намаз укының да әһәмиятен инде искәртеп китәсем килә. Менә ни өчен соң кеше, без әйттек бит, мәчеткә йөрү дидек инде, дөресрәк булыр инде ул башта сөйләсәк, менә шулай бит намаз ни өчен укырга кирәк дигәндә инде. Менә без беләбез, бу дөньяда бер нәрсә дә бушка килми. Шулай бит, нәрсәләр бирделәр икән безгә, без аның өчен шулай нәрсә бирергә тиешбез. Кибеттән менә пятерочкага кирип продукция җыеп чыктык икән, безгә шушы мөмкинчелекне тудырган өчен уңайлык бит инде. Анда иписе дә бар, сөте дә бар, колбасасы да бар, җиләк җимеше дә бар, согы да бар. Мөмкинчелек бит инде. Без аларны бөтенсен дә ясый алмыйбыз. Алар безгә ясап алып кайтып бирделәр. Монда авылга барып алдык. Җыеп алабыз да шушы уңайлыклары өчен, шушы биргән нәрсәләр өчен без түлибез. Шулай бит? Акча белән. Һәм инде эштә дә без эшләп күрсәткән өчен, нәрсәләр җитештергән өчен, эшнең нәтиҗәсе итеп безгә хезмәт хакы түлиләр. Ягъни бу дөньяда бушка бер нәрсә дә юк. Без һәрбер нәрсә өчен түләргә тиешбез. Түләргә һәм рәхмәтле булырга. Һәм менә карасак, менә ни өчен намаз укырга дигәндә, менә тирә-якка карасак, безгә бик күп нәрсә бирелгән. Суларга һавасы бирелгән. Ишергә суы бирелгән, шулай бит чишмәләрдән барып тәмле сулар эчәбез. Һәм әле шушы тәмле суларны эчергә дә, һаваларны суларга да бурын бирелгән, шулай бит инде. Шушы тәмле ризыкларны ашар өчен авыз, теш, тел бирелгән, эшкәртергә ашказаны бирелгән, шушы җирдән йөрергә аяклар бирелгән, шушы бөтен матур гүзәллекне күрергә күз бирелгән. Һәм без уйлыйбыз, менә бу бөтен нимәт тик томалдан гына бирелгән дип. Әмма без беләбез, бу дөньяда бер нәрсә дә бушка бирелми. Нәрсә алдың икән, аның өчен түләргә кирәк. Эшләдең икән, ахырдан инде хезмәт хакы аласың шушы эшең өчен. Бер нәрсә дә бушка юк. Һәм менә шушы бөтен азык-төлек өчен дә, ризыклар өчен дә, һавасы өчен дә, шушы сәламәтлек өчен дә, йөргән өчен дә без нишләргә тиешбез? Рәхмәтле, шөкерле булырга тиешбез. Кемгә? Шушы галәмнәрне бар итүче, шушы кояшын бирүче, шушы җирен бирүче, шушы һавасын бирүче, шушы һавасын, суын бирүче Аллаһ Тәгаләгә. Менә бу намаз укуыбыз да көненә 5 тапка. Менә бу дөньяда барлык безгә тудырган уңайлыклар өчен, мөмкинчелекләр өчен без Аллаһ Тәгаләгә намаз укып, ниъмәтләре өчен рәхмәтле булабыз. Чөнки хәдисләргә карасак, теге
Пәйгамбер саллаллаху бик күп намаз укыйды бит. Шулай бит. Хәтта төннәрен намазда үткәрә. Айша радиллаһу анһа әйтә: "Син бит инде бөтен гынаһларын ярлыкланган" ди. Сиңа бит инде җәннәтләр вәгъдә ителгән бит инде ди. Ни өчен соң син ди һаман төннәрен ди намазда үткәрәсең ди. Син бит инде ди, хәтта әйтәләр бит, шуңа күп намаз укый, табыннары ярылып чыга иде ди. Лап кына карагыз, аяклары, табыннары ярылып чыккан, шуңа күп намаз укудан ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи нәрсә әйтә? Афала акуна абдан шакура ди. Мин ничек инде шуңа нигъмәт өчен ди мин шөкерсез булыйммыни ди? Рәхмәтсез булыйммыни инде ди? Абдан шакура. Ягъни шушы намаз уку ул шөкерле булу, рәхмәтле булу Аллаһы Тәгаләгә. Менә шушы биргән безгә барча нигъмәтләре өчен әлхәмдүлилләһ бүген күпме ризык өстәлебез ризыклардан сыгылып тора, шулай бит. Йөрергә нинди җайлы машиналарыбыз бар, нинди шушындый салкыннарда да җылы йортларыбыз бар. Ул бит Аллаһы Тәгаләнең мөмкин безгә булган бүләге, нигъмәте. Йөри торган аякларыбыз бар. Араларыбызда бар бит менә аяксызлар да, күзе күрми торган кардәшләребез дә. Әле безнең әлхәмдүлилләһ шушы нигъмәтләребез бар. Шушы мәчеткә дә үз аякларыбыз белән килдек. Нинди мул табын көтеп тора. Булар бит бушка бирелми. Буларның барысы өчен дә Аллаһка без нишләргә тиешбез? Шөкр итәргә, рәхмәт әйтергә. Һәм Аллаһ Тәгалә менә Коръәндә дә әйтә, Бакара сүрәсенең 72 аятында карагыз. Я юхаллазина аману ди. Безгә мөрәҗәгать итә, иман китерүчеләр ди. Аллаһның барлыгына, берлегенә ышанучылар ди. Иман китергән бәндәләр ди. Мөрәҗәгать итә, нәрсә ди? Кулу мин тайибати ма разакнахум ди. Мин биргән ризыктан ди, ашагыз ди, яхшыларын ди, хәләлләрен ди, ашагыз ди. Монда да зикр итә, шушы ризыкны Аллаһы Тәгаләдән икәнен ди. Вашкуру лилләһ ди. Һәм шөкр итегез ди. Аллаһы Тәгалә рәхмәтле булыгыз ди, канәгать булыгыз ди. Һәм нәрсә ди? Әгәр дә сез ди ин кунтум ия таъбудун ди. Карагыз, гыйбадәт белән бәйләгән. Шөкр итегез дигәч, әгәр дә сез аңа гыйбадәт кылучылардан булсагыз ди. Карагыз, ничек искәртә Аллаһ Тәгалә. Ашагыз ди, ишегез ди. Мин биргән хәлал ризыктан ди. Һәм шөкр итегез ди. Әгәр дә сез аңа гыйбадәт кылучылардан булсагыз ди. Гыйбадәтнең дә иң өстене шушы намаз уку. Кыямәт көнендә дә гамәлләрнең иң беренче сарылачак безнең бит кыямәт көндә сүзләр өчендә, бөтен эшләр өчебездә хисап кылыначак. Менә шушы гамәлләрнең дә иң беренче саралачак без намаз. Аллаһ сорамаячак, нинди машинада йөрдең, нинди йортта яшәдең, кая эшләдең, нинди дәрәҗә биләдең. Юк, иң беренче саралачак намаз. Чөнки төп максатың иде ди гыйбадәт кылу, табыну, буйсыну. Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун ди. Мин кешеләрнең һәм җиннәрне бары тик миңа гыйбадәт кылсыннар өчен генә бар иттем ди. Ягъни төп максат безнең Аллаһка буйсыну. Һәм буйсыну менә шушы биргән барча нигъмәтләр өчен. Менә мин гел сөйлим, китапларда да язам, инде мәкаләләрдә дә повторение мать учения диләр бит инде, шулай бит инде сөйләп тору. Аллаһ та Коръәндә дә әйтә инде, мөмин мөселманнарга сөйләп тор, чөнки искә төшерү ул файда китерә ди. Берә балабызны тәрбиялибез, үстерәбез. Бәрабер өмет бар, картаймыш көндә ул безне карар дип. Шулай бит инде, әз булса шундый өмет бар. Аллаһ та күңелгә салсам берсе, теге әтилек, әнилек, балага изгелек кылу, икенче бер өмет бар, картлык көнендә безгә ярдәмчел булыр, булышыр, хәлебезне белер, безне карап торыр дип инде. Карагыз, шул хатлык балага мөмкинчелек тудыра әти-әни, шулай бит. Кичкенә вакыттан нәҗесеннән паклый, арындыра, чистарта, ашата, әтисене тәэмин итеп тора бөтен кирәк-ярагы белән бит инде. Укырга йөртә, һәр бит инде бигрәк тә кадерлибез, үзебез илтеп куябыз, илтеп кайтабыз, шулай бит. Элеккенә без үзебез бөтен нәрсәгә җыри, әти-әни уфуф итеп кенә тора инде. Салкында тидермәй, җилдә тидермәй инде, үзебезне итеп бетердек.
Шул хәтле изгелек кыла, соңгы үгезен сыерын сатып инде укырга кертә, өйләндерә, бөтен изгелекне кыла инде, монда мисал китереп торасы. Һәм карагыз, әгәр дә бала менә безгә әти-әнигә Алла сакласын, монда итәгатьсез балаларны Аллаһ та имин кылсын, шалтыратып хәлне дә белми икән, кайтып ярдәм дә итми икән. Әле иң куркынычлы шул, картлар йортына илтеп куйса, монсы вообще инфаркт, инсульт булырга мөмкин, шулай бит? Менә шундый тәрбиясез баладан соң без нишлибез? Рәнҗибез. Шулай бит? Чөнки бит инде аны яхшылап тәрбияләдек, бөтен мөмкинчелекләрне тудырдык. Ә ул безгә гадәти бер рәхмәт сүзе дә әйтмичә, шалтыратып хәлне дә белмичә, бездән борылды, безне онытты. Нинди рәнҗеш әти-әни. Аллаһ Тәгалә имин кылсын, сакласын мондый балалардан. Һәм карагыз, Аллаһ әти-әни бөтен мөмкинчелекне тудырды, бөтен яхшылыгын кылды, әмма бала аңа шөкерле булмады, рәхмәтле булмады. Хәзер менә уйланыйк. Аллаһ Тәгалә безгә шушы хәтле мөмкинчелек тудыра, шул ук әти-әнине безгә бирде. Шул ук әти-әни ашап сәбәп итеп алды, безгә төрле ризыклар бирде. Һәм әгәр дә без аңа буйсынмыйбыз икән, Аллаһ Тәгалә намаз укымыйбыз икән, ураза тотмыйбыз икән, шушындый тәрбиясез бала кебек булмыйбызмы? Шушындый рәхмәтсез, шөкерсез балага әйләнмибезме? Кемгә карата? Аллаһ Тәгаләгә карата. Менә уйланыйк, кардәшләребез. Менә шушындый тәрбиясез бала булуын беребез дә теләмибез. Әмма теләмәсәк тә үзебез Аллаһ Тәгаләгә карата шундый мөнәсәбәт кылмыйбызмы? Яра 45 минут булды, лимит 45 минут куелганы, шуңа күрә менә шушы вагазлар белән инде уйланып, вагазланып, тормышта да кулланырга язсын, мәчетләребез менә шулай итеп тулып торсын иде, шушындый мәҗлесләрдә генә түгел, намазларда да, җомгаларда да Аллаһ Тәгаләне онытмыйк. Мәчеткә киләлмә вакытта да намазларыбызны саклыйк, иләрдә укыйк, һәм инде менә балаларыбызны җибәрик, шушындый күркәм, җылы, матур мәчетләргә өйрәнергә. Чөнки киләчәк буын балаларыбызда һәм иман белән генә, бары тик дини тәрбия белән генә уңышлы буын тәрбияләп була. Бары тик иман. Ничек кенә анда өйрәнмик без теге психологларны, инде современный теге тәрбияләү методларын бер андый файда бирми, ничек имани дини тәрбия биргән кебек. Шуңа күрә менә җибәрик курыкмыйк мәчеттән. Бу инде бу дөньяда да үзебезне бәхетле итәчәк һәм ахирәттә дә инде. Аллаһ Субханаһу Тәгалә безне менә 5 вакыт намаз әһелләре кылсын, мәчетләребездә тагын да күбәйсен, артсын, мәчетләребездә һәр вакытта да менә шушындый дини мәҗлесләр булып торсын иде. Һәм инде әлхәмдүлилләһ менә бик шатландыра районыбызда менә мөхтәсибәткә, хәзрәтләргә, мәхәлләләргә Аллаһ Тәгалә савабын бирсен. Бик зур эш менә бу, менә шулай мәчетләрдә кешеләрне вагазлау, дингә чакыру. Бу инде һичшиксез ничәдер елдан соң бер җимешләрен бирәчәк. Бер кеше бүген ишетеп иртәгә гамәл кылмаса да бер вакыт шундый сынау килепме, ул уйлана, аха теге вакытта әйткәннәр иде, 1 елдан булсынмы, ул бер теге татып чыгачак. Шуңа да Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәүфик хидаят биреп, шушы вагазлар белән вагазланып тормышта кулланырга насыйп әйтсен, җәннәтләрдә шулай бергә очрашырга насыйп әйтсен. Субханакалла бихамдик ва шһаду ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.